Шулай ук район башлыгының Рәхмәт хаты белән бүләкләнә Рүзилә Илдар кызы, гимназия җитәкчесе. Котлыйбыз. Техникум җитәкчесе Ландыш Җәүдәт кызы. Ул министрлар, РТС аша министрлар совещаниедә шуңа замы керде. Давай, котлыйбыз. Рамил. Шулай ук Каенкай балалар бакчасы җитәкчесе Йолдыз Сәет кызы. Да. Йолдыз молодец. Давай. Лачын спорт сарае җитәкчесе Рамил Әхмәт улы. О, Рамил. Чәчәк тә үстерә беләсең икәнсең. Бик матур. Егерме бодаен да үстердек, кешеләрен дә үстердек. Ну давай. Кирәк икән. Оешма предприятиеләргә күчәбез. Үзәк хастаханә, Айдар Әфгатович. Так, Айдар Әфгатович, молодец. Һәрвакытта тәртип территориясе. Конечно, анда иң күп кеше безнең сиңа килә, Айдар Әфгатович. Шулай ул сине һәрвакыт тәртип булырга тиеш. Давай. Шулай ук МНКТ территориясе һәрвакыт үрнәк. Дөрес әйтәсең. Ришат Шәех. Элек чәй эчтән, элек чәй эчтән тора инде. Шәех. Ул таләп итә. Атлыйбыз. Давай. Сбербанкны билгеләп үтми булмый. Резеда Рәфгать кызы һәрвакытта да шул югары уровеньда тоталар. Рәхмәт сезгә. Арзыйлы эштән калган иде. Карап тормасаң алай булмый. Давай. Так. Һәм шулай ук безнең Ришат Илшат улы, безнең Актаныш юллары, Татавтодор извиняюсь. Татавтодор шулай ук РТС ягында урнашкан, аның ишегалдына керсәң, анда Тәртип. гел тәртип, һәрвакытта да. Котлыйбыз. Чын күңелдән. Давай.